Şallı TV kanalında Яңалыклар программасы студияда Рустам Асадуллин. Хәерле кич. Машинаны газонга куйган өчен штрафлар сала башладылар. 16 кеше җавапка тартылган. Шәһәребезнең 20 җәмәгать үзидарәсе республика бәйгесендә яхшы күрсәткечләргә иреште. Җиңүчеләр белән Марьям Файрушина очрашты. Шаллы театрында премьера Зәңгәр томан артында яңа әсәр нәрсә турында Рим Мәхмәтова белеште. Газонга машина куючыларга штраф сала башладылар. Яңа карар көченә кергәннән соң 16 кеше җавапка тартылган. Бу әле эшнең башлыгына кагыйдә бузучыларны ачыклау дәвам итә. Андыйлар һәрбер комплекста бар. Тикшерүчеләр бүген яңа шәһәрнең икенче комплексыннан башладылар. Эш көне иртәсе булса да, газоннарда машиналар байтак. Данный нарушитель стоит на территории детской площадки, что нарушает статью 317 Кодекса об административных правонарушениях Республики Татарстан. Белгечләр газондагы автомобильне фотога төшерәләр, тәрәзәгә хәбәр кәгазе калдыралар. Аны алгач машина хуҗасы полициянең трек пунктына килергә тиеш. Исегезгә төшерәбез. Машинаны яшел чиремгә, уен мәйданчыгына һәм кир киптирә торган җиргә куйсаң, бу кагыйдә бозу санала. Когда нарушитель приходит, мы составляем протокол об административном нарушении и направляем его в административную комиссию, где они рассматривают данный материал и выносят соответствующее постановление, то есть либо предупреждение, либо штраф. Тәрәзәдәге хат иясенә барып та җитмәскә мөмкин, шуңа күрә хатны почта аша да юллыйлар. Мондый рейдлар билгеле күпләргә ошамый. Кешеләр штрафка риза түгел. Йортлар янында машина кую урыннары да җитми. Где машина должна за городом стоять? Мне это просто неудобно. И все будут стоять, потому что хотя бы на полметра дорогу расширьте, и все, машина будет всем удобно. Алдагы нокта 13-нче комплекс. Монда да ишек аллары буш түгел. Скрылась с места нарушения. 225 ТСА. 31 майда Шаллыда шәһәрне төзекләндерү кагыйдәләренә үзгәрешләр кертү буенча ачык сөйләшүләр була. Анда транспорт парковкасы мәсьәләсе дә бәлки бер якка хәл ителер. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Бош калада иң яхшы территориаль җәмәгать үзидарәсе 2017 республика конкурсы җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы узды. Аны ел сайын Татарстан муниципаль берәмлекләре советы оештыра. Җиңүчеләр исемлегендә Шаллының 20 җәмәгать үзидарәсе бар. Алар бүләк акчаларын балалар мәйданчыкларына яңартуга һәм төзекләндерүгә тотачак. Тулырак хәбәрчеләребездән. Алсу Дюсаева бәйгедә 58-нче комплекс җәмәгать үзидарәсе рәисе буларак беренче тапкыр катнаша. Ярышның нәтиҗәсе уңышлы булды. 4-нче призлы урын һәм 298 мең грант акчасы. Проект ясап, аны защищать итеп. Мин республиканский грант оттым. 4-нче урын яладым. Менә шул акчага без 58-18 домында детский площадка ясарга булдык. 58-18 йортында капиталь ремонт үткән, әмма балалар мәйданчыгын яңартмаганнар. Ясалачак балалар мәйданчыгында спорт комплексы, яңа скамеялар һәм әлбәттә урыннар булачак. 58-нче комплекс җәмәгатьчеләре әйләнә-тирә торышына аеруча зур игътибар бирә. Әлеге комплекста люминесцент һәм энергия саклый торган лампаларны кабул итә торган махсус оешма эшли. Эти лампы каждый месяц отвозятся в ПЭК, Поволжская экологическая компания. Там мы сдаем, чтобы здесь была экология чистая, чтобы мы сохраняли свою природу. 58-нче комплекс белән янәшәдә генә Радужный микрорайоны урнашкан. Аэлита Сафина җитәкчелегендә Радужный 60 җәмәгать үзидарәсе 3-нче урынны алып 430 мең сум җиңде. Мы хотим поставить изюминкой нашего комплекса скамейку оригинальную, чтобы молодые мамочки со своими детьми могли фотографироваться на ее фоне. Далее мы хотим установить для подростков от 12 до 16 лет новые спортивные тренажеры. Радужный үзәк районда урнашкан яңа торак микрорайоны. Аның төп халкы яшьләр. Җәмәгать үзидарәсенең иң мөһим бурычларының берсе яшьләрне җәлеп итү һәм халыкның гражданлык позициясен үстерү. Тиздән Шаллыда яңа шәһәр конкурсы башлана. Анда Радужный 60 җәмәгать үзидарәсе дә катнашачак. Белгечләр әйтүенчә, шәһәрдәшләребез эко-контейнерларны куллануга бик тә уңай карый. Әгәр Радужный 60 җиңсә, 60-нчы микрорайонда экобокслар урнаштырылачак. Марьям Файрушина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Юл йөрү кагыйдәләрен бузган өчен штрафларны хәзер электрон почта аша да алырга була. Кәгазь квитанцияләр озак килә.
я бүтүнләй югала. Ташламалы вакыт штраф билгеләнгәннән соң 20 көн генә. Шул арада штрафның яртысын гына түлисең. Для своевременного получения постановлений об административных правонарушениях, зафиксированных приборами автоматической фото-видеофиксации на свой электронный адрес, необходимо подойти в отделение ГИБДД, где написать заявление. К заявлению также необходимо приложить копию свидетельства о регистрации транспортного средства, а также номер ИНН. Жәйгә Шаллыда тагын бер рөхсәт ителгән пляж ачылырга тиеш. Бу хакта бүген хакимият узган киңәшмәдә хәбәр иттеләр. Онда сүз су куйыну сезонына әзерлек турында барды. Эзләү куткару отряды башлыгы Фәнис Хәттәпов навигатор көймә базасы янында халык өчен ял мәйданчыгы ясарга тәкъдим итте. Башкарма комитет башлыгы Ринат Абдуллин бу башлангычны хуплады. Пляж сезонын ачканчыга кадәр кайбер эшләрне башкарасы бар. Бу пляж территорияләрен куйма белән тотып алу, су төбен чистарту, куткаручылар әзерләү. Шулай ук кешеләрне куткару буенча тренировкалар уздыру мәслихәт. 19 апрель көнне Хәсән Туфан проспектының Шулман проспектыннан Раскольников урамына кадәр өлешендә транспорт хәрәкәте вакытлыча шикләнә. Бу 15 сәгатьтән 19 сәгатькә кадәр була. Чөнки әлеге вакытта мәйданда Совет янгын хезмәтенең 100 еллыгына багышланган чаралар узачак. 21-22 апрельдә Чаллыда җәйге спорт сезоны ачылу уңаеннан ярышлар үтә. Ул көннәрне металлургический һәм моторный урамнарында юлларның бер өлеше ябылып торачак. Бу атнада Яршаллы Татар дәүләт драма театрында премьера. Зәңгәр туман артында лирик комедиясын яшь Казан режиссеры Олег Кинжигулов куя. Вакыйга безнең көннәрдә ерак рус авылында бара. Бу быелгы сезонның 4-нче премьерасы. Яңа спектакльнең репетициясын хәбәрчебез Римма Әхмәтова күреп кайтты. Еракта Зәңгәр томан артында калган бер авылда нибары 11 кеше яши. Спектакль аларның тормыш-көн күреше, кичерешләре, олы дөнья белән бәйләнешләре хакында. Фәлсәфи. Кешелекнең теге җанын, байлыгын саклап калуы менә шул мәгънәдә бара спектакль. То есть менә кешенең хәзерге бүгенге кеше электән теге калган мирасларыбызны ничек саклап кала аламы, ничек карый аңа. Бу яшь режиссерның Чаллыда икенче спектакле. Беренчесен балалар өчен куйган иде. Олег Кинжигулов Камал театрының баш режиссеры Фәрит Бекшәнтәевның шәкерте. Яңа спектакльдә җырлар күп яңгырый. Композиторы Эмиль Амиров, хормейстеры Әнәс Файрушин. Зәңгәр томан артында әсәрен кую өчен театр мәртәбәле конкурста катнашып 650 мең сум грант отты. Бүтін республика театрлары арасыннан біз узган ел конкурста катнашып җиңеп чыктык һәм инде 650 мең күләмендәге грант менә шушы яңа спектакльгә безгә бирелде. Миңа калса инде менә тамашачыларыбызны шушы яңа спектакль белән без җомга көнне 20 апрель көнне сөендерербез. Премьера 20-21 апрельдә була. Ә май аенда балалар өчен Кошкиндом исемле яңа спектакль күрсәтеләчәк. Рим Әхмәтов, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Яршалыда илнең иң яхшы ярминкәләреннән берсе Бүтән Россия ярминкәсе эшли. Безнең шәһәрдә ул атна ахырына кадәр кунак булачак. Димәк, Чаллы халкына комфортабельле павильонга ашыгырга кирәк. Анда Россиянең төрле предприятиеләре үзләренең оригиналь продукциясын тәкъдим итә. Хәзер тулырак. Сәүдә рәтләре балык деликатесларынан сыгылып тора. Сатып алучылар ерак көнчыгыштан килгән затлы балык сайлый ала. Кавказ тәмләткечләре тезелгән киштәләр янынан да узып китеп булмый. Здесь есть зеленый перец, там ондарь, там есть укроп, кинза, орехи, все по рецепту. Беренче тапкыр ярминкәдә тәмләткечләр кушылган кофе тәкъдим ителә. Имбир, корица һәм кардамон кушып тартылган арабика үзенчәлекле ис һәм тәмгә ия. Чәй яратучылар исә кулдан җыелган эре яфраклы чәйне үз итәр. Башкорт балы да бик шифалы. Спросом пользуются медики пчел Бортибой. Его очень выгодно брать. В одной чайной ложке суточный запас витаминов. Ярминкәдә сез гардеробыгызны да яңарта аласыз. Җитен сарафаннар, блуза һәм күлмәкләр, Италия дизайнерларыннан палантиннар, хатын-кызлар һәм ирләр өчен язгы курткалар.
И вот каждый раз нахожу что-то новое для себя. Ну, бывают у меня такие точки, где я постоянный клиент. Ярминкеде сатып алучылар өчен призлар да уйнатыла. Кызыклы мастер-класслар, селфи өчен бүләк квест уены уза. Яхшы әйберләр алып вакытыгызны файдалы уздыру өчен 22 апрельгә кадәр 32 комплекс янындагы Мегастрой гипермаркеты белән янәшә павильонга килегез. Бүгінге менә шулар, игътибарыгыз өчен рәхмәт, сау булыгыз. Библия «Ночь» в магазине «Дом книги». 20 апреля скидка 30% по дисконтным картам. 21 апреля скидка 30% всем и на все. Не пропусти! Большая распродажа настоящих фабричных шуб. Скидки до 50%. Рассрочка без переплаты. С 20 по 22 апреля в ДК КамАЗ. Челнинский Ералаш приглашает на съемки детей и молодежь. Запись на кастинг по телефону 788 505. 788 505.